Şehirdeşimiz Rahime Zeydullina Dachası Здоровье şirketine kire. 4 sotu jir kişerliginde yılının yılı mul uңuş ola ol. Kıyı qozatıp su problemasını hal etken, teplitsada qıyarları ülgürgen, vinograd qorlıgan kuağın uturtkan, olma uңuşı da köp bulurga ұқшаған. Bokşa jilegi kızarıp pişken, qışqılıqqa yeşilşe zapasın şoqты tuplıyız dey Rahime hanım. Жир үшін жаратам мен Аллаға шүкір. Исәнлік бергеште мен шатланып келем, шатланып көтіп кетем, шында менә шулай ничектер. Миңа менә шушы нитә үземне менә канәгатьләндерә менә шушы. Үзең үстереп, үзең эшкәртеп, үзең ашагач тәмле дә була, балалар тап китә. Rahime Zeydullina'nın kürşüleri de daça kişerliklerin korap tertipte tuta. Galiye Gizatullina'nın boşkalarınıqına oyruşa oyrulup tura. İşik oldu şişeklerge kümülgen. Yeşilşe jilek jimiş kuaklarının türlüsün üstüreler bu daçıda. Qıyar pomidorna teplitsiga oturtkanlar. Barlık tür yeşilşen üstüreler. Hatta ınıkları için burşakta şişkenler. Üzübizdeki temli, sıfatlı. Hujabike şul fikirde. Мен жерсіз яшай алмайм. Біз шушының білән өстік, шушының білән яшайбыз хәзер. Бигенге секендә дә мен үзем казыйм, үзем утыртам. Şul maturlukka kopma karşılık yeneşedeki şüp ülen üsken taşlandık bakşalar. Koyşandır bu kişerliklerinin hujaları bulgan. Mına delil, bugün de şiye olma sırganak kovaklarının jimiş birüye. Жүрәгем бар, не күпме жер буш жата бит әйме. Һәр кем үзенчә бер килеп аса алып тырышса бит инде менә шушы менә бу дәрәҗәгә китерү узак түгел бит. Бер касып җыгасың, утыртасың, чыгып утап керәсең инде менә шул. На сегодняшний день в городе 200 гектаров. Бүгінгі күнде шәһәрдә 200 гектар жер дача өчен бүленеп бирелгән. Бу жер фондында 3221 кишәрлек исәпләнә. Шуларның бары 200 генә рәсмиләштерелгән. Бу бик аз. То есть это минимальное количество. Бакчачылык şirketleri бар, әмма берсендә дә рәисләре юк икән. Дача кирәкмәгән һәм аннан файдаланырга теләмәгән очракта нишләргә? В первую очередь нужно решить. Беренче чиратта бакчачылар бу дача участогы кирәкме, юкмы икәнлеген хәл итәргә тиеш. Әгәр дә кирәк түгел икән, кире кагарга кирәк һәм шул рәвешле кеше җир салымыннан азат ителә. Әгәр дә файдалана икән, ул чагында карап тәртиптә тотарга кирәк. Шәһәрдә нефтяник һәм здоровье бакчачылык şirketләрендәге җир кишәрлекләренә файдаланучылар шактый. Дача амнистиясе турындагы закон нигезендә җир кишәрлеген рәсмиләштерү җиңеләйде ди Татьяна Морозова. У дачников и огородников есть пока время для того, чтобы... Бакчачыларның әлегә үз җир кишәрлекләре мәсьәләсен хәл итәр өчен вакытлары бар. 2018 елда андый кишәрлекләр җирле үз идарәләр тарафыннан тартып алыначак. Шул рәвешле бакчачылар җирсез калырга мөмкин. Дачадагы идән башка калган корылмаларны да рәсмиләштерергә мөмкин. Менә шундый документлар күпләрнең бар. Барысы да тәртиптә булсын өчен алар белән үзәккә килеп рәсмиләштерергә кирәк. Дәүләт поштасы 350 сум. И вот по этим документам у нас вот по дачной амнистии. Дача амнистиясының вакыты 2018 елның 1 мартына кадәр. Җирдән файдаланыргамы, яисә кире кагаргамы? Анысын бакчачылар үзләре хәл итә. Әмма шәһәребезне матур итү һәркемнең уртак бурычы.